Тарихчы галим, җәмәгать эшлеклесе, публицист Газиз Гобайдуллин, тулы исеме Габделгазиз Салих улы Гобайдуллин, 1887 елның 15 июнендә Казанда 1-нче гильдия сәүдәгәре Салих Гобайдуллин гаиләсендә туа. 1904 елда Халидия мәдрәсәсен, 1916 елда Казан университетын тәмамлый. Шәкертләрнең әл-ислах хәрәкәтендә катнаша, Шимбә театр түгәрәге әгъзасы була. Университетта укыганда татар студентлары түгәрәген оештыручыларның берсе була. 1914 елдан педагогик эштә Мөхәммәдия мәдрәсәсендә тарих фәнен укыта. 1916-17 елларда Троицкидагы Вазифа мөселман мәктәбе директоры. 1917-18 елларда Газиз Гобайдуллин татар милли азатлык хәрәкәтендә актив катнаша. Милли шура башкарма комитеты әгъзасы, Милләт мәҗлесе депутаты, Идел-Урал штатын гамәлгә кертү һәйәте әгъзасы була. Корылтай, Алтай газеталарында, укытучы Аң журналларында язмаларын бастыра. Шул ук елларда аның тарих буенча беренче уку ярдәмлекләре, борынгы заман тарихы, диннәр тарихы, Россия тарихы дөнья күрә. 1921 елда Николай Катанов һәм Николай Фирсов җитәкчелегендә Казан университеты каршында аспирантура тәмамлый. Аның гыйльми эшчәнлегендә татар тарих белемендә башланган үзгәрү, яңару процессы, ягъни далилләү, бәян итүнең шәрекътә хөкем сөргән алымнарыннан европача рациональ яңа методика, яңа гыйльми стильгә күчү айруча тиз бара. Газиз Гобайдуллин Казанда Шәрык академиясын нигезләүчеләрнең берсе. 1922-25 елларда Шәрык педагогия институты укытучысы. Бер вакытта ТССР Мәгариф халык комиссариатының гыйльми үзәге, татар халкын гыйльми өйрәнү җәмгыяте әгъзасы, ТССР үзәк музее хезмәткәре. 1925 елда Газиз Гобайдуллин гаиләсе белән Бакуга күчеп китә. Азербайҗан университетының Шәрык факультетын һәм югары педагогия институтын оештыручыларның берсе була. Белемгә омтылган яшьләргә дәресләр бирә. Яшьтән үк шәрык телләрен яхшы белгән һәм тиз арада Азербайҗан телендә үзләштергән галим җирле тематикага һәм гомуми тиркологиягә караган фәнни хезмәтләр яза. Бер үк вакытта Үзбәкстан гыйльми үзәге белән дә хезмәттәшлек итә. 1925 елның августында гыйльми үзәк каршындагы үзбәкләр тарихын һәм телен өйрәнү комитеты эшендә катнаша. Үзбәкстан ССР Мәгариф халык комиссариаты гыйльми үзәге каршындагы үзәк мәгариф бюросы рәисе була. 1930-31 елларда Мәскәү университетында лекцияләр укый. 1934 елда ТССР Мәгариф халык комиссариаты чакыру буенча Казанга кайта һәм марксизм-ленинизм фәнни тикшеренү институтында Казан университетында эшли. 1936 елда яңадан Бакуга китә. ССР фәннәр академиясының Азербайҗан филиалында эшли. Азербайҗан тарихы буенча күләмле монография язуда катнаша. Газиз Гобайдуллинның төп хезмәтләре татар халкы тарихына, татар әдәбиятына, Идел буенда һәм Азербайҗанда барган крестьян сугышлары тарихына карый. Газиз Гобайдуллин 20-нче гасыр башы татар тарихи фикре даирәсендә мөстәкыйль урыны булган халкыбызның узганын киң планда гомуми яктырту буенча бәхәссез казанышка ирешкән билем иясе. Аның татар тарихы китабы шуның ачык мисалы. Галимнең татар фәненә керткән тагын бер мөһим өлеше әдәбиятыбыз узган катлаулы юлны өйрәнү. Элеккедән калган әдәби истәлекләрне иҗтимагый тарих фонында тикшерүгә, халыкның узганын исә әдәби фикер тарихы белән бергә карауда ул беренчеләрдән була. Якын кардәше һәм даими каләмдәше Гали Рәхим белән бергә язылган 3 томлык татар әдәбияты тарихы шуны раслый. Үз чорында ул сатирик һәм юмористик хикәяләр остасы, әдәби тәнкыйть мәкаләләре авторы буларак та таныла. Газиз Гобайдуллин репрессияләр чоры корбаны. 1937 елның 18 мартында ул Совет хакимиятын бәреп төшерү һәм төрки татар дәүләте Идел-Урал штаты төзү максатында буржуаз милләтчел оешма булдыруда гаепләнеп кулга алына. 1937 елның 13 октябрендә Бакуда атып үтерелә.
1956 елда аклана. Киң колачлы билим, мөстәкыйль фикер иясе профессор Газиз Габайдуллин татар зыялыларының илгәргә буыны өчен остаз иде дип әйтергә хакыбыз бар.